Октаныш районының Иске Бұғады ауыл жерлегіндегі 6 ауылға бірден бір Бүйік Ватан соғышы ветераны исән. 94 яшьлек Жәудәт аға Шәйемов Яңа Бұғады ауылында яши. Ауылның ең үлкен кішісі де ол. Шуңа күрә Бұғадыда Бүйік жеңүнең 75 еллыгы уңайыннан медаль тапшыру тантанасының төрінде отырды. Толырақ келесі язмада. Жәудәт Шәйемов 26 елның августында Яңа Бұғады ауылында туа. 7 елlik мәктәпне сугыш башланган 41 елда тәмамлый. Картлар, хатын-кызлар, яшүсмерләр җиткәсенә калган хуҗалык эшләренең барлык авырлык газапларын кичерә. 42 елның башында әтиләрен сугышка озаталар. Гаиләдә 6 бала әниләре белән торып кала. 43 елда сугышка китү чираты Жәудәткә дә килеп җитә. 7 ноябрьдә аны Ерак Көнчыгыш фронтына озаталар. 35-нче укчы дивизияның 312-нче укчы полкында хәрби күнегүләр узгач, Уссури елгасын кичеп, 2-нче Ерак Көнчыгыш фронтында пулеметчы булып япон самурайларына каршы сугышка керә. Сугыш бетте. Biz Dnipro елгасы бу. Dnipro ясны пасева гиттек та Румыниянең булдыкта. Сугыш кырындагы бәрелешләрдә үлем белән еш очрашырга туры килә авыл егетенә. Бөек җиңү көнен Харбинда каршылый. Сугышта батырлыклар күрсәткән өчен 2-нче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены медальләр белән бүләкләнә. 1951 елда армия хезмәтен тәмамлагач кына туган авылына кайта. Ярый әле кайтып өлгерә. Сугыштан 44 елда каты яраланып, контузияләнеп кайткан әтисе нәкъ шушы елны вафат була. Жәудәт абый хисапчылыкка укый, гомере буе хуҗалыкта эшли. Авыл җирлеге башлыгы Исур Фәттахов, 94 яшьлек Бөек Ватан сугышы ветераны Жәудәт Шәйемов аяклы хатирә буларак безгә бик кадерле ди. Бүгенге көндә әйткәнчә 34-35 тал ветераны безнең теркәлгән сугыш чорбалары бар инде. Алар белән һәрвакытта даими элемтәдә нинди генә гозерләр, нинди генә сораулар булса да хәл итәргә тырышабыз. Аларның мәсьәләләр мен инде җирлектә мин планны оештырабыз дип әйтәсе килә. Хөрмәтле ветеран хатыны, тыл ветераны Әнисапа Хафизова белән тату гомер итә. Әнисапа Солтангыл авылныкы. Аның да яшьлеге сугыш чорына туры килгән. Аш яланга чакларда иза чигүләр әлегәчә онытылмый. Күпме генә эшләсәләр дә, тамаклары туймый тылдагыларның. Икмәге дә, сөте, мае, ите, хуҗалыктан ни генә җиштерсәләр дә, барысы да фронтка озатыла. 11 яшьтәге әтәй сугышка киткәндә 4 кыз бала калдык бит. Өелеп калдык бит ул вакытта. Синең картинең 4 малай белән калды. Белек кигән аламай да калдык. Әтәйдә калганда әтәй киткәнче үй салам дип йөридер. Сугыш чыкты. Менә шулай итеп бик күп газаплар күреп үстәктә менә хәзер рәхәтен күреп яшәбез, шөкер итәбез, канәгать. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер. Нишләйсәң, гомер биргәч Ходай Тәгалә. 4 баланың кәйм үстерде. Безнең кәй үлгәнче әтәй сугыштан кайтканны көтте, 95 яшькә чыгып үлде. Өлкәннәрне социаль хезмәткәр Зөһрә Әхмәтова тәрбияли. Жәудәт абый инде ул сугыш ветераны булгач күпчелеге сугыш турында сөйләй. Китаплар миңа кисә күрсәтеп, карточкаларны карап, теге нервы шитә куйбыр чакта шишмә суыгына эчә инде ул. Шишмә суы эчеп, балны күп ашап, озын гомерле алай теләсән инде каты ризыклар ашамай. Күзләре әле пока күзлексездә күрә. Октаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары.